Эфирден алықлар вақытта студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Госавтоинспекция по Республике Татарстан призывает граждан неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. Қорқынышсыз тезлікні сақламаған. Ознақай районында бәлік болмаған бала қатнашында юл транспорт хәрәкәте тіркеле. Налог оплачивается путем пополнения единого налогового счета налогоплательщика. Наиболее удобными способами являются электронные сервисы ФНС России, личный кабинет налогоплательщика и уплата налогов и пошлин. Кірім үшін салым, төлемеушілеріне нәрсе күті. В данной ситуации Шугурова все объекты естественные, созданные природой. Еш текшінушілер үшін жейге төп вақиға. Республика қар олимпиадасы талантлы оқушыларыны ені әлмәт жерінде жейді. Ознақай районында бәлік болмаған бола қатнашында юл транспорт хәрәкәте тіркелген. Алынған мәгълүматлар буенча вакыйга Ознақай Дүсем автомобиль юлының 16-ші шақырымында булган. Хәзерге вакытта дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре хәрәкәтнең барлык тәфсилләрен ачыклый. Хәрәкәт турында безнең төшерү төркемдә булып кайтты. Башлангыч мәгълүматлар буенча 1990 елгы Лада Гранта йөртүчесе юл хәрәкәте кагыйдәләренең 9-10 һәм 10-1 пунктларын бозган. Куркынычсыз тизлекне сакламаган. Каршы як полосага чыккан һәм Сорман районыннан Ознакайга хәрәкәт итүче Kia Cerato автомобиле белән бәрелешкән. В результате дорожно-транспортного происшествия Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә Лада Гранта автомобиленең йөртүчесе һәм пассажиры, шулай ук Kia Cerato автомобиленең пассажиры медицина учреждениесенә озатылды. Юхиди белгечләре сүзләренә караганда, Лада Гранта йөртүчесе Мөслим районыннан, чит ил машинасы белән идарә итүче Башкортстан Республикасы Октябрьский шәһәреннән. Ике йөртүче дә вакытлыча эшләми, аларның ОСАГО полислары гамәлдә. Бәрелеш вакытында автомобильләрнең берсендә бәлиғ булмаган бала булган. Аның хәле хәзер ачыклана. Госавтоинспекция по Республике Татарстан призывает граждан неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Ағымдағы елның 6 айында Әлмәт районы территориясында 44 юл транспорт хәрәкәте тіркелген. Аларда 11 кеше хәләк булган, 41 яраланган. Мондый саннар белән бүген юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе утырышында бүлештеләр. Төп тема аварияләрнең быелгы борчулы статистикасы һәм аларны кисәтү. Бу кадрлар Бөгелмә районыннан май ахырында 14 яшьлек кыз 2 тәгәрмәчле транспортка утыра, баганага бәрелә һәм җәрәхәтләрдән вафат була. Аның 13 яшьлек пассажирын хастаханәгә озаталар. Ел башыннан Татарстан юлларында балалар белән 204 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. 219 бала җәрәхәтләр алган, 6-сы хәлак булган. Шуларның 3-се июньдә булган. Балалар травматизм белән бәйле вазгыять Әлмәт районында да борчу тудыра. 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 7 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 7 бала яраланган. Цели стабилизации ситуации по детскому дорожному травматизму. Ағымдағы елның 6 айында юхиди хезмәткәрләре тарафыннан балаларның юл транспорт травматизмын профилактикалау буенча районда 712-дән артык профилактик әңгәмә һәм чара уздырылган. Юл йөрү кагыйдәләрен бозган өчен юлларда бәлик булмаган балаларга карата 19 тукта синең өчен тормышың куркыныч астында карточкасы төзелгән. Ярты ел эчендә районда машина йөртү стажы 2 елдан да кимрәк булган машина йөртүчеләр катнашында 113 юл транспорт хәрәкәте булган. Шуларның 72-се алар гаебе белән. Әлмәттә машина йөртүчеләрне һөнәри әзерләү белән 9 белем бирү оешмасы шөгыльләнә. Бүген машина йөртүнең беренче 2 елында автомәктәп тәмамлаучылар тарафыннан юл транспорт хәрәкәтләре саны буенча антирейтинг лидерлары Әлмәт Дасаф һәм Әлмәт политехник техникумы автомәктәбе. Әмма статистиканы санаганда чыгарылыш сыйныф укучылары саны һәм вакыйгалар нисбәте исәпкә алынмаган. Әлеге автомәктәпләр вәкилләре үз чиратында укытуның сыйфатын яхшырту һәм аварияләрне киметү чаралары турында сөйләде. 4 месяца мы не можем. Без 4 ай укытабыз, әмма бу вакыт эчендә тәрбия бирә алмыйбыз. Укуны бетергәндә алар барлык кагыйдәләрне дә бик яхшы белә. Ләкин ни өчен исерек хәлдә юлга чыгалар? Нигә узып китү кагыйдәләрен, хәрәкәт тизлеген бозалар? Алар теорияны белә, ләкин ни өчендер бозалар? Бу тәрбиянең түбән дәрәҗәсе турында сөйлим. 4 айда тәрбияләмәгәннәре өчен автомәктәпне генә гаепләргә кирәкми. Минемчә, бу бик үк дөрес түгел.
Быел иң күп зыян күрүчеләр булган юл транспорт хәрәкәтләренең төп төрләре бәрелешләр, юлдан читкә төшеп китү һәм җәяүләрне бәрдерү. Кірім алсаң, солым түле. Бу хакта солым инспекциясы хезмәткәрләре кисәтә. Инде яз көне узган елгы киремнәр турында декларация тапшырырга кирәк иде. Әлеге таләп нотариусларга, шәхси практика белән шөгыльләнүче адвокатларга, шәхси эшмәкәрләргә, шулай ук күчемсез милек һәм башка мөлкәтне сатудан файда алган гражданнарга кагыла. Солым түләмәүнең нәтиҗәләре турында киләсе минутларда сөйләрбез. 30 апрельгә кадәр гражданнар 2025 елда алган киремнәре өчен декларация тапшырырга тиеш иде. Бу категориягә күчемсез милек яки транспорт чаралары саткан, якын булмаган туганнарына кыйммәтле бүләкләр алган, лотереяда җиңгән яки күчемсез милекне арендага тапшырган кешеләр керә. Шулай ук бу исемлекне салым салуның гомуми системасы буенча эшләгән шәхси эшмәкәрләр, нотариуслар һәм шәхси практика алып баручы адвокатлар тулыландыра. Әлмәт, Бөгелмә, Инногорск, Азнакай, Баулы, Ютазы һәм Ширмешән районнарыннан 6913 салым түләүче үз киремнәре турында хисап тотарга һәм салым түләргә тиеш. Бүгенгә 3 НДФЛ формасы буенча декларацияны 3800-гә якын кеше тапшырган. Бюджетка түләнәсе салым 196 миллион сум тәшкил итә. Хокук бозучыларга карата салым органы камераль тикшерү башларга хокуклы. С 16 июля за каждый просроченный день уплаты будет начисляться пеня. 16 июльдән алып түләүнең вакыты чыккан һәр көн өчен пеня өстәләчәк. Физик затлар өчен НДФЛ формасы буенча декларацияны салым түләү срогына 15 июльгә кадәр тапшырмаган очракта салым органы мөстәкыйль рәвештә тикшерү уздырачак һәм салым суммасын исәпләп чыгарачак. Декларацияны тапшырмаган һәм салымны билгеләнгән вакытта түләмәгән өчен гражданнарга өстәмә рәвештә салым санкцияләре булдырылачак. Санкции за непредставление налоговой декларации и за неуплату налога в установленный срок. Бу очракта салым органы түләү турында квитанцияләр яисә махсус хәбәрнамәләр җибәрми. Салымны вакытында күчерү өчен җаваплылык тулысынча түләүчедә. Налог оплачивается путем пополнения единого налогового счета налогоплательщика. Наиболее удобными способами являются электронные сервисы ФНС России, личный кабинет налогоплательщика и уплата налогов и пошлин. Белгечләр акча күчергәннән соң бердәм салым счетының торышын тикшерергә киңәш итә. Шулай акчаларның уңышлы күчерелүенә һәм бюджет алдында бурычларның булмавына инана аласыз. Мәктәп партасыннан кыр шартларына. Татарстанда 12-нче яшь геологларның республика ачык кыр олимпиадасы башланды. 11 июльдән 17 июльгә кадәр Татарстаннан шулай ук күрше төбәкләрдән 300-дән артык укучы җир асты байлыкларын өйрәнәчәк, маршрутлар салачак һәм борынгы цивилизацияләр эзләрен табачак. Геологик маршрут узу этабын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Бу гадәти география дәресе түгел, табигатьнең тере дәреслекләре. Биредә Шыгыр җирлегендә чын экспедиция башланды. 12-нче яшь геологларның республика ачык кыр олимпиадасы 38 команда җыйды. Бу Татарстан, Киров өлкәсе һәм Башкортстан республикасыннан 304 мәктәп укучысы һәм 76 җитәкче. Олимпиада программасы катнашучылардан теоретик белемнәрне генә түгел, чын кыр тәҗрибәсен дә таләп итә торган 11 катлаулы дисциплинаны үз эченә ала. Монда алар геологик маршрут узалар, геологик разрез төзүләр, минералогия һәм петрографиядә тукымнарның үзлекләрен өйрәнәләр. Нефть геологиясе нигезләренә аерым игътибар бирелә, чөнки бу Татарстан өчен профильле дисциплина. Они, во-первых, должны знать хорошо топографический географию. Алар беренчедән маршрут салу өчен топографик һәм географик карталарны белергә тиеш. Аннан соң без аларны маршрут буенча җибәрәбез. Алар берничә ноктаны үтәргә тиеш булалар. Ташларны өйрәнеп, я табигый, я ясалма икәнен ачыкларга тиешләр. Ләкин бу очракта Шыгырда барлык объектлар табигатьтән ясалган. Либо естественное обнажение, либо искусственное. Но в данной ситуации вот Шугурова все объекты естественные, созданные природой. Геологик маршрут җәйге Шилләдә уза. Бу да олимпиаданың иң нәтиҗәле һәм шул ук вакытта авыр өлеше. Катнашучылар кыр эшләренең барлык кагыйдәләре буенча җиһазландырылган. Ябык кием кояштан һәм бөҗәкләрдән саклый. Кулларында компас һәм карта белән командалар контроль нокталарга бару өчен тизлеккә күтәрелә. Һәр шундый пунктта аларны яңа сынау көтә. Вадим Куприянов олимпиадада 3нче тапкыр катнаша, ләкин тәҗрибә булуга карамастан һәр елны ул үзенә яңа ачыш ясый, чөнки геологик маршрутның урыны ел саен үзгәрә. В этот раз узнал то, что... Бу юлы мин Комташның тауларда бик еш очрап торуын белдем. Еш кына ташларны күрәсең. Алар су белән юылганын күрдем. Шуңа да ташларны җиңел ватып булганын ачыкладым. И то, что камни можно легко сломать.
Эмиль Гатин Әлмәт егете. Ул да яшь геологлар олимпиадасында беренче ел түгел, ләкин геологик маршрутка быел беренче чыгуы. Кичкенәдән геология белән кызыксына. Быел ул 10-нчы сыйныфны тәмамлаган һәм югары уку йортында геология юнәлешендә укуын дәвам итү турында уйлый. Олимпиадада катнашу аның мәктәп эскәмиясеннән булачак һөнәре белән таныштыра. Сейчас занимаемся описанием контрольного обнажения. Хәзер без контроль тасвирлау белән шөгыльләнәбез. Яту элементларын йыгылу почмагын йыгылу азимутын үлчибез. Катламнарны тасвирларга кирәк. Без башка күренешләр белән корреляция ясыйбыз. Катламнарны тасвирлыйбыз, монда табылган тау тукымнарын өйрәнәбез. С другими обнажениями описываем слои, описываем горные породы, которые здесь находятся. Мондый олимпиаданы үткәрү Татнефть компаниясе инициативасы һәм Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановның шәхси ярдәме белән туган. 2014 елдан ул укучыларга геологиягә мәхәббәт тәрбияләү генә түгел, аларга җитди практик күнекмәләр бирү, бөтен Россия ярышларында әзерләнүне максат итә. Алсу Ахмаджанов, Олег Павлов, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайның парус спорт туристлык базасында әти-әни мин тату спорт гаиләсе муниципаль бәйгесе узды. Онда район һәм шәһәрнең төрле оешма предприятиеләрендә хезмәт куючы яшь гаиләләр катнашты. Урында ориентлашуга нигезләнгән мондый чара районда ел саен үткәрелә. Бердә алган күнекмәләр бердәмлек һәм патриотизм хисләре тәрбияли. Көндәлек тормышта да кирәк булачак ди аның оештыручылар. Гөлназ һәм Илнар Җиһаншиннар бәйгедә уллары Әмир белән катнаша. Узган ел беренче алтылыкка керсәләр, быел ярышларда җиңүгә өмет итәләр. Бу чарада инде 2нче ел катнашабыз. Урынны 6нчы урын тирәсе алдык. Бу елны ышанып калабыз беренче урын алырга. Әлеге чарага яшь гаиләләр белән бергә 50 ел бергә тату гомер кичерүче үрнәк гаилә Розалин һәм Клара Гәрәйшиннар да чакырылы иде. Тантаналы ачылыш барышында аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Алтын туебызны үткәрдек, 50 ел булды бергә торганга. Бергә яшәгән еллар шунда 3 бала таптык, 2 малай, 1 кыз. 9 оныгыбыз, 1 оныкшыгыбыз бар. Мин гомер буена укытучы булып эшләдем. Но как раз был 50 ел минем творческий стажга да математику укыттым. Ул класслар иптәшем сварщик булып эшләде гомер буена. Әти-әни мин тату спорт гаиләсе дип исемләнгән әлеге ярышлар гаилә кыйммәтләрен ныгытуны һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауны максат итеп ала. Бүгенге актив хәрәкәтле чарада барысы 13 гаилә катнаша. Һәр команда составында әти-әни һәм 1 бала чыгыш ясый. Берничә минуттан старт биреләчәк. Бәйгенең төп иганәчеләре районның хатын-кызлары оешмасы, әтиләр советы, мәгариф һәм мәдәният бүлеге, район һәм шәһәр советы депутатлары, эшмәкәрләр, нефтчеләр, инициатор һәм оештыручы Парус спорт туризм базасы җитәкчесе Мирсәлим Гатауллин. Без 2 ел элек башлаган бер проектны «Верный ориентир» дигән. Ул инде ориентирование, компас белән эшләү, картаны уку. Ул мероприятиеларны башта менә шәһәр территориясендә, паркларда үткәргән, парк Добротыда үткәргән булды. Аннары набережная реки Черный үттек. Инде менә 3 мәртәбә үткәрдек без аны парк Победы, микрорайон Шәйхутдинова. Бүгенге мероприятие багышлана гаилә бәйрәменә. Монда бергә 15ләп семья очрашып, бер-берсе арасында ярыш үткәреп, ял итеп, кайтып китер дип уйлыйбыз иншалла. Спорт ориентиры бәйгесенең этаплары янәшәдәге урман киңлегендә узды. Катнашучылар карта һәм компас ярдәмендә 7 контроль ноктаны үтте. Соңыннан балалар һәм өлкәннәр өчен уеннар, осталык дәресләре үткәрелде. Казанда тәмле пылау әзерләнде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгелмә татар мәдәнияте үзәгендә Светлана Мерсияпованың «Чәчәкләр дөньясы» дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Биредә фоамираннан эшләнгән тасмалар белән чигелгән 140 картина тәкъдим ителде. Светлана Салих кызы балачактан ук кул эшләре белән шөгыльләнә. Милли баш киемнәре тигә, картиналар чигә. Светлана Мерсияпова актив, озын гомер һәм оптимизм үрнәге булып тора. Гомере буе табиб булып эшләгән ханым хәзер тулысынча иҗатка кереп чумган. Биюләр белән дә шөгыльләнә. Иҗат һәм талант чикләрне белми, яшьне дә танымый диләр бит. Бу сүзләр Светлана ханым турында. Настоящий праздник. Бүген чын бәйрәм. Бездә Светлана Мерсияпованың уникаль күргәзмәсе ачылды. Ул безгә моннан 1 ай элек килгән иде. Бүгелмәләргә матур
матурлык бүләк итәргә теләвен әйтте. Һәм без аның эшләрен күреп матурлыкка хайран калдык. Автор үзе искиткеч кеше. Бездә шок булды. Чәчәкләр рәвешендәге чынбарлыкка охшаш картиналарны караганда авырлыклар тулысынча онытыла. Быел Светлана Мирсаяпова үзенең 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтә һәм ул бөгелмәләргә бәйрәм бүләк итәргә теләде. Шушылай итеп. Картиналарда чигелгән чәчәкләрне атлас һәм репс ленталарыннан ясыйлар. Светлана Мирсаяпова алардан нәфис һәм күләмле композиция барлыкка китерә. Монда ләләләр дә, розалар да, ромашкалар да бар. Картиналар авторы әйтүенчә, чәчәкләргә ул бала чактан ук гашыйк. Тенсига чыккач кына күрә башладым бу дөньяның матурлыгын. Минем бакчада бик күп чәчәкләр үстерәм. Мин чәчәкләрдән бик яратам. Аларны ташлау минем өчен бик авыр. Мин жәллим аларны. Шуның өчен чәчәкләр ясый башладым лента белән. Туган көндәренә, менә праздникларга, менә бүген мин берничә кызларга бүләк иттем. Светлана Мирсаяпова тасмалардан чигелгән картиналарны никадәр ясаганын хәтерләми. Күргәзмәдә генә дә алар 140-тан артык. Идеяларны интернеттан табам ди ул. Мы очень удивились, что такие работы... Авторга ничә яшь икәнен белгәч гаҗәпләндек. Светлана ханым бик яшь күренә. Картиналары безне сихерләде һәм гаҗәпләндерде. Алардан яхшылык бөркелә. Я даже не знал, что у нас такая... Мин бу очрашуга эләгүемә бик шатмын. Барысы да шундый шәп, ихластан. Светлана Мирсаяпованың чәчәкләр дөньясы күргәзмәсе бөгелмәләрне ай дәвамында татар мәдәният үзәгендә куандырып торачак. Айсылу Миңнебаева, Ям Яхин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.